Узган Атнада районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе хезмәткәрләре Мөслимлә Катмыш арасындагы басуда 300 төп каен, 1200 төп юкә, 370 эре нарат агачы утыртты. Шушы килгән кунаклар килә торган елда инде основной монда Мөслимебезнең табигатын күреп, шушы наратларга сокланып, шушы наратларны саклыйк инде. Мөслимнең Катмыш башы дигән ягы ерактан ук буш булып күзгә ташлана иде. Бу тирәдә начар истә килә. Узган ел биредә фацилита чәчтеләр. Быел менә күпләп агач утырталар. Yaşlılarına Endres avlu teritorisine kaytarız. Teritorisimiz, Müslümüz ne kadar maturayıp, yemlerip, yaşlılarıp kalır. Ничек утырту тәртибе ничек? Kumlarız. Аннары Anara sular sibemiz. Төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе хезмәтчәннәре көче белән Мөслим Әлмәт юлында 70 меңгә якын нарат үсентеләре утыртылган. Ярчаллы яклап кайткан кунакларны Мөслим Катмыш арасындагы посадка моторлыгы белән сокландырыр әле. Бүген биредә геопластикада ясала башлады. Биредә 300 төп тау нараты да утыртылачак. Аларны Бөгелмә шәһәре питомнигыннан алып кайталар. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.